Сәлам, шаян дусларым! Тәмле рецептлар өчен җаваплы Зилә инде экран каршында. Ә димәк, бүген тәмле булачак, менюда шоколадлы бисквит. Безгә кирәк булачак 170 грамм он, 5 йомырка сарысы, 6 йомырка агы, 210 грамм шикәр комы, 75 миллилитр симәнке мае, 35 грамм какао комы, 120 миллилитр бүлмә температурасындагы су, ярты бал кашыгы тоз, бер чәй кашыгы камыр йомшарткыч, ярты чәй кашыгы ванилин. 5 йомырка сарысы алабыз, шикәр комы өстибез һәм болгатабыз. Су, симәнке мае өстибез, болгатабыз. Он, какао, разрыхлитель, тоз, ванилин өстибез һәм барысын да әйлибез. Яхшылап болгатабыз. Әлеге катнашманы алып куеп торабыз. Алты йомырка агы алабыз, миксер белән яхшылап болгатабыз, тоз өстибез. Порцияләп шикәр комы салабыз. Куе күбек барлыкка килгәч, беренче катнашма белән берләштерәбез. Формага салып, 50 минут 170 градуслы духовкада пешерәбез. Әлеге бисквитны болай гына да ашап була, яисә теләсә нинди крем өстәп тортка да әйләндерсәң була. Тәмле булсын, дусларым!